Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез Мишән төп мәктәбенең махсус мәктәп төбе өчен әзерләгән чыгарылышын карыйсыз. Студиядә Тимербаева Азалия һәм Сидиков Салават. Борынгылар белем алуны энә белән кыю казыга тиңләгәннәр. Кешенең иң матур истәлекләре, иң изге хыяллары бала чагы яки яшүсмер чоры белән бәйләнгән була. Менә шушы истәлекләр арасында мәктәп, укытучылар зур урын алып тора. Һәр дүшәмбе иртәбез атналык линейка белән башлана. Линейкада мәктәп күләмендә кизү торган укучылар чыгыш ясый. Мәктәп, район, республика яңалыклары белән таныштырыла. Конкурсларда, ярышларда актив катнашучыларны котлыйлар. Мәктәп күләмендә уздырылучы айлыклар һәм планнар әйтелә, үткәннәренә нәтиҗәләр ясала. Мәктәбез коллективы балаларга белем һәм тәрбия бирүдә зур көч куеп эшли. Төп максат укучыларны урта мәктәптә уңышлы гына укып китәрлек итеп әзерләү, заман шартларына яраклашкан шәхес тәрбияләү. Белем иленә җитәкләп кем алып керер икән, укырга да, язарга да кем җиһан бирер икән, адашканда дөрес юлны кемнәр күрсәтер икән, бу сорауларга җавапны без кайдан табыйк икән? Өлкәннәрдән, балалардан әллә сорашыйк микән? Сорауларга җавап табу өчен сезне Мишән төп мәктәбе директоры Закиров Дилеш Ридаил улына бирәбез. Мишән төп мәктәбе үзенең 2022-2023 уку елын 55 укучы белән башлап җибәрде. Һәм инде яңа педагогларыбыз быел булмады. Шул ук үзебезнең элеккечә эшләп килгән укытучылар белән балаларга белем һәм тәрбия бирүне дәвам итәбез. Инде бу уку елына кергәндә бездә зур яңалык булып тора. Инде менә шушы федераль программаларга эләгеп, безнең мәктәбебездә быел 12 миллионлык капиталь ремонт эшләре башкарылды. Хәзер инде безнең мәктәбебез тагы да уңайланды, яктырды, матурайды. Һәрбер укучыга, һәрбер укытучыга укытыр өчен дә, укыр өчен дә барлык мөмкинлекләребез дә бар, мәктәбебез җылы һәм дә якты. Елдагыча мәктәбебездә шулай ук инде түгәрәкләр эшчәнлеге дә матур гына үз эшләрен алып бара. Бу инде безнең волейбол түгәрәге, суда моделирование түгәрәге, ПДО түгәрәкләре, бию һәм вокал түгәрәге. Һәм инде быел яңа өстәмә булып, без инде күптән укучылар да теләгән иде. Инде безнең театр түгәрәге дә үзенең эшчәнлеген яңа Мишән клубында башлап җибәрде. Шулай ук инде спорт белән шөгыльләнер өчен балаларыбызга да барлык мөмкинлекләр дә бар. Шулай ук яңа өстлекләр булдырылып, агартылып, матурайып тагы да инде безнең спорт залыбыз да спорт белән шөгыльләнүчеләр өчен үзенең дип әйтергә кирәк яңа рухта яңартылып үзенең ишекләрен ачты. Гомумән мәгариф системасында яңалык итеп алсак, хәзер инде безнең хәрби патриотик тәрбия юнәлешендә дип әйтергә була инде яңа бер дәрес барлыкка килде. Ул бик кирәкле дәресе. Хәзер инде без русчалатып әйткәндә дүшәмбе безнең беренче сәгатьтән разговоры о важном дигән фән белән башлап җибәрәбез. Анда инде без балалар белән төрле дәүләткә кагылышлы һәм гомумән инде мөһим булган темаларны укытучылар алар белән шушы темаларга сөйләшә, эш алып бара, балаларда туган сорауларга җаваплар бирелә һәм зур гына күп кенә мәсьәләләр шунда күтәрелә. Инде менә шушы патриотик тәрбия юнәлешенең тагын бер алымы буларак дип әйтергә кирәк. Без дүшәмбе линейкасын үзебезнең Россия Федерациясе гимнын, Татарстан Республикасы гимннарын балалар хор белән башкарып, аларның әлемнәрен югары күтәрәбез. Һәм шушы байраклар безнең безгә дип әйтергә кирәк, дәрт биреп, көч биреп, балаларда патриотик рухны уятып, атна дәвамында күтәрелгән хәлдә торалар. Безнең инде ноябрь ахыры һәм декабрь башларыннан балаларыбызның фәннәр буенча олимпиадаларда старт алды. Мин шушы олимпиадаларда үзебезнең укытучыларның профессионаллыгына, үзебезнең укучыларның тырышлыгына ышанам һәм инде шушы олимпиадаларда зур матур урыннар яуларбыз дип ышанып калам. Без һәр вакытта үзебезгә карата дәүләтебезнең җитәкчелегебезнең җылы карашын тоеп торабыз. Бу булмаса менә шу капиталь ремонт эшләрен зур күләмдә башкару, шахмат зоналары белән безне тәэмин итү. Һәм инде без киләчәктә дә өметләнәбез. Үзебездә үсеш ноктасы программасы буенча да эшләр алып барырга, барсы өчен аларга бик зур рәхмәт. Идләребез, көннәребез тыныч булсын һәм без дә инде үз чиратыбызда белемле һәм тәрбияле балалар белән илгә көнгә хезмәт итәрбез дигән теләктә калам.
Мәктәп туган җир җылысын бирүче, балача һәм үсмер еллар истәлеген саклаучы, еллар дәвамында үзенә чакырып олылап каршы алучы изге йорт ул. Үз мәктәбенең тарихын белмәгән авылның киләчәге өметсез диләр. Мәктәп авылның йөрәге, аның йөзе. Телевизор караучы тамашачылары безнең мәктәбебез белән таныштырып үтик әле. Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы Мишән төп мәктәбе 1974 елның 4 декабрендә ачыла. Шушы елларда Рим Абдуллаҗан улы Гатауллин Мишән 8 еллык мәктәбенә җитәкчелек итә. Яңа мәктәпкә нигез салып, аны файдалануга тапшыруы, районда үрнәк итеп җиһазлануы, ташлы аландагы мәктәп тирәсенең чын мәгънәсендә яшеллеккә күмелү чын җитәкченең хезмәт җимеше. Мишән мәктәбенә гомерләрен багышлаган өлкән буын укытучылары, укытучы методистлар Әминә Ихсановна, Рабига Зәйниевна, Сәмәрия Хабировна, Асия Хайбриевна, Фәрдия Махьяновна, Рузия Габдулбаровна, Нурия Рифатовна, Сөмбилә Минигалиевна, Рамил Салиховчлар бүгенге ветеран укытучыларыбыз. Мишән мәктәбендә укып, хәзер туган мәктәбендә белем бирүче Рафил Ильхамович, Рамил Зафарович, Гөлфинә Миннулевна, Фина Магруфовна, Кадра Хайрнасовна, Сәрия Султановна, Тахир Агъдәмҗанович инде өлкән буын укытучыларга алмашка киләләр. Мишән мәктәбенең укыту системасы районда гына түгел, республикабызда яңгышлар рәтендә 2022-2023 уку елында Мишән төп мәктәбендә 55 укучы укый. 2нче сыйныф укучысы Михтаф Камил, 5нче сыйныф укучысы Яруллина Язгөл, 7нче сыйныф укучысы Тимурбаева Азалия. Яруллина Язгөл, Тимурбаева Азалия 1нче сыйныфтан бирле гел бишлегә укыйлар. Олимпиадаларда, ярышларда, конкурсларда актив катнашалар. Һәр елны район күләмендәге олимпиадаларда призлы урыннар яулыйлар. Узган уку елында муниципаль этапта татар теленә 1нче, республикада призер булды. Шулай ук район күләмендә фән олимпиадаларында быел да укучыларыбыз алдынгы урынны алырга тырышалар. Мишән төп мәктәбендә 4 башлангыч укытучысы 24 укучыга белем бирә. Алар бер-берсе белән аңлашып, ярдәмләшеп эшлиләр. Һәр укытучының үз алымнары, үзенә хас эш юнәлешләре бар. Башлангыч классларда укыту программасына нигезләнеп, укучыларның сәләтләренә индивидуаль якын килеп, һәр фән буенча дәреслекләр сайланды. Барлык укытучылар да кайткан яңа дәреслек һәм программалар белән эшли. Һәр укытучы үзенең профессиональ һәм методик белемен күтәрү өстендә күп көч куя. Мәктәп шатлык һәм эмоция белән тулы дөнья. Мәктәп кеше тормышындагы иң яхшы вакытларның берсе. Бу матур чорда кешеләр иң тугры һәм чын юлдашчылар табалар. Алар белән дуслык аерылгысыз. Еш кына сыйныфташларыбыз әнә шундый дус була. Минем исемем Зилия. Мишән төп гомум белем бирү мәктәбенең 2нче сыйныфында белем алам. Минем өчен безнең сыйныф иң яхшы класс. Барлык укучылар да дуслар. Алар һәр вакыт ярдәмгә килергә торалар. Мин дусларым белән бик күп вакыт үткәрәм. Дәрестә дә, мәктәптән тышта. Классыбыз белән күп төрле чараларда катнашабыз. Класс җитәкчебез Ләйсән Рафил кызы безгә һәр вакыт булышырга әзер. Ул үз эшендә яңа алымнар, яңа технологиялар кулланып, укучыларга төпле белем бирә. Укытучыбызның катлаулы дәресләре дә мавыктыргыч уза. Ул һәрбер теманы сабыр гына җентекләп аңлата. Авыр тоелганнарын аңлашылганчы 1000 тапкыр да аңлатырга риза. Без сыйныф җитәкчебез Ләйсән Рафил кызын бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Эшендә зур уңышлар теләп калабыз. Мин Зәрф Вәгадилә 4нче сыйныфта белем алам. Без сыйныфта 9 укучы. Сыйныф җитәкчебез Гөлсин Расимовна. Ул безне бердәм, дус класс итеп туплап, тирән белем һәм тәрбия бирә. Төрле темаларга тәрбия сәгатьләре, сәяхәт очрашуга үткәрү, бәйрәм кичәләре оештыруда үзәктә торабыз. Укытучыбыз безнең белемле, тәрбияле булып үсүебез өчен зур тырышлык куя. Хәзерге вакытта тырышып Россия күләмендәге тикшерү эшенә әзерләнәбез. Формула, тигезләмә, система, YX, контроль, зачет, ОГ. Әллә бөтен дөнья математика фәненә генә барып терәлде микән? Әйе,
Математика фәне төп фәннәрнең берсе, теоретик яктан да, практик яктан да иң кирәклесе. Менә шуны аңлап, үз фәненә кызыксыну уяту өчен бөтен тырышлыгын биреп, балаларга хезмәт итүче укытучы Хайруллин Тахир Әгъләмҗанович бар безнең мәктәптә. Хайруллин Тахир Әгъләмҗанович югары уку йортын тәмамлап, үзенең туган авылы Иске Мишәнгә кайта. Бүгенге көндә безгә математика фәнен укыта. Аның һәрбер кагыйдәне гади итеп аңлатуы, пөхтәлеге, төгәллеге сокланырлык. Укытучыбызның методикасы гади генә, акбур һәм такта. Ул тактага да тәртип белән язуны, сызыкны линейка белән сызуны таләп итә. Дәрестә сөйләшеп, нинди чит эшләр белән шөгыльләнү юк. Андый уйлар башка да килми, чөнки каршыбызда тырышып математика диңгезендә йөзәргә өйрәтүчебез бар. Рус теле һәм әдәбияты укытучысы Сиддикова Равия Рафаэль кызы бөтен тырышлыгын куеп, иҗади сәләтен эшкә җигеп, рус теле һәм әдәбиятыннан укучыларга белем бирә. Эшли башлагач, алган белемнәре белән генә чикләнеп яшәргә тиеш түгел кеше, дип уйлый мөгаллим. Уздырган әңгәмәләре, биргән һәр дәресе кызыклы булсын, балаларына мавыктыргыч мәгълүматлар биреп шатландырсын өчен, ул көндә үз белемен күтәрү өстендә эшләргә тырыша. Мәктәп тормышы Казанында кайный. Дәресләрдә үстерешле эш алымнары куллана. Дәресләрдә сүзлек һәм хәтер диктантлары язып, айрым укучыларга өстәмә эш төрләре тәкъдим итеп карый. Укучысындагы уңай үзгәрешләрне күрү укытучы өчен зур шатлык. Укытучы иң мөһим һәм кирәкле һөнәрләрнең берсе. Укытучылар булмаса, бөтен дөнья надан булыр иде. Аларның хезмәтләре авыр, катлаулы, җәмгыятькә күп файда китерә торган. Сабирҗанова Финә Мәгъруфовна 30 ел укучыларга физика һәм информатика фәнен укыта. Физикада механика, электр, магнит, җылылык, тавыш һәм яктылык күренешләрен өйрәнәбез. Финә апабыз барысын да җентекләп өйрәтә. Бетмәс, тикәнмәс эше. Гаилә мәшәкать өстенә кайбер укытучылар әллә нинди шөгыльләр табалар. Мәктәбебезнең эзләнүчән, фантазиягә бай педагогы, физика һәм информатика укытучысы Финә Мәгъруф кызының мавзуы исә газета чыгару. Соңгы елларда ул үзен мәктәп тормышын шагылдыра торган Кыңгырау газетасы мөхәррире итеп танытты. Әлеге атналык матбугатта мәктәп яңалыкларына, укучылар иҗатына файдалы киңәшләргә киң урын бирелә. Финә апа Сабирҗанова ачык дәресләргә карата да үз фикерен белдерә. Рәхмәт аңа. Алсу Равил кызы һөнәрен бик ярата. Беренче карашка авыр тыелган химия фәненә карата бик күп балаларда мәхәббәт уята. Химия тылсымлы фән. Ләкин тылсым белән генә укучыларны фәнгә тартып булмый. Иң элек балаларны яратырга, аларда укыткан фәненә кызыксыну уятырга кирәк. Химия ул математика, физика, биология фәннәре белән тыгыз бәйләнгән. Әлеге фәннәрне яхшы үзләштергән укучыларга химияне аңлау, фәннең нигезенә төшенү җиңелрәк, ди Алсу Равил кызым. Әлеге фәннең яхшы үзләштерелүенә дәлил, чыгарылыш сыйныф укучылары бер генә елны да химия фәненнән имтихан сайламыйча калмыйлар. Алай гына да түгел, гел бишле билгеләренә генә биреп чыгалар. Алсу Равил кызының шәкертләре Миләүшә Мөҗип кызы, Гөлнар Рифкать кызы районыбыз мәктәпләрендә химия фәненнән белем бирәләр. Медицина, авыл хуҗалыгы юнәлешен сайлаучылар да химия һәм биологиядән алган ныклы белемнәре өчен укытучыларына рәхмәтле. Укытучыдан башка төрле һөнәрләр кешеләре генә түгел, укытучылар үзләре дә булмас иде. Укытучы һөнәре чын мәгънәсендә һөнәрләр һөнәре. Барлык һөнәрләрнең анасы. Мишән мәктәбенең татар теле һәм әдәбият укытучысы Зарипова Гөлнара Нақиф кызы. Инде 27нче елдан балаларга белем һәм тәрбия бирә. Укытучы һөнәрен сайлау мине нәрсәгә китерде соң дигән сорауга сүз тәмен, эш кадерен, яшәү ямен шушы һөнәр аша тойдым дип җавап бирә ул. Әлбәттә, бер нәрсәдә җиңел бирелми. Күп кенә уңышлар астында зур тир ята. Әмма ничек кенә булса да үкенмим. Үз юлымны укытучы буларак сайлау ялгыш булса, икенче мәртәбәдә мин ялгышымны сайлар идем. Һәрбер дәрес саен яңа яклары белән ачылган укучыларсыз мин яши алмас идем. Үз мәктәбенең иркен классларында мине көтеп, ышанып каршы алучы балаларга җанымның бер өлешен бирергә әзер булган кешеләрнең берсе, дип балаларда туган як белән горурлану, бабаларыбызның тарихына кызыксыну уяту, мәдәни рухи байлыкка мәхәббәт тәрбияләргә тырыша укытучы.
Белем һәм тәрбия бирүдә югары сыйфатка ирешү өчен укучының сәләтле һәм тырыш булуы белән бергә укытучының да үз эшенә иҗади якын килүе, тәрбия чарасы барышында фән яңалыкларын, алдынгы педагогик тәҗрибәне нәтиҗәле файдалана белүе дә зур әһәмияткә ия. Шул уңайдан сыйныф җитәкчеләре эшчәнлекләрендә заманча информацион технологиялар куллану югары нәтиҗәләр бирә. Тәрбия һәм укыту барышында класс җитәкчесенең төп танышларыннан берсе ата-аналар комитеты. Мәктәпнең сәламәтлек программасы булдырылды. Һәр сыйныф җитәкчесе үз классындагы укучыларның сәламәтлек торышын ачыклап диаграмма булдырды. Классның сәламәтлек программасын төзеде. Укытучылар да укучылар белән бер рәттән ГТО нормалары тапшырдылар. Көзге кросс бердәм көнендә дә бик теләп катнаштылар. Һәр атнада план буенча дүшәмбе беренче дәрестән тыш эшчәнлек, разговор о важном, сыйныф сәгатьләре һәм информацион сәгатьләр уздырыла. Аларда илебездә булган яңалыклар турында мәгълүматлар бирелә. Сыйныф сәгатьләрендә үз-үзеңне тоту, киенү әдәбе, дус, тату яшәү, көндәлек режим һәм башка турында сөйләшүләр булды. Шундыйлардан көндәлек режим һәм сәламәтлек, дуслык, бердәмлек, татулык, финанс грамоталыгы көне, нәрсә ул толерантлык һәм башка темаларга уздырылган сыйныф сәгатьләрен әйтеп китәргә була. Укучыларга хәрби патриотик һәм гражданлык тәрбиясе бирү максатыннан бала хукуклары темасына парламент дәресе уздырылды. Осталык зур байлык. Иренмәсәң, оста булырсың. Һөнәр кулдагы алтын беләзек. Кулыннан эш килә торган тырыш кешеләр тормышта бәхетле, матур яшиләр. Андыйлар нинди генә эшкә тотынмасын, аны җиренә җиткереп башкара. Кул эшләре игътибарны, хәтерне үстерә, фикерләргә өйрәтә. Ихтыяр, нык характер, түземлелек тәрбияли. Профессияга юнәлеш бирә. Коллектив белән эшләргә өйрәтә. Милли гамәли сәнгатебезгә мәхәббәт тәрбияли. Быелгы уку елында беренче тапкыр кул эшләре түгәрәге оештырылды. Анда 2 һәм 3 сыйныф укучылары шөгыльләнә. Шөгыль бала шәхесе һәр яклап йогынты ясый. Акыл үсешен активлаштыра. Балада хисәр эшчәнлеге көчәйтә. Һәр баланың кечкенә генә булса да сәләтен күреп, аны үстереп, балада үз-үзенә карата ышаныч тудырып, көтелгән нәтиҗәгә дусларча мөнәсәбәт аша ирешергә мөмкин. Балаларга зур-моң тәрбиясе бирүнең бай традициясе хәзер тагы да югары үсеш алды. Сәнгатькә гашык балаларның саны бик күпкә артты. Шуңа истә тотып мәктәбебездә вокал һәм инструменталь ансамбль түгәрәкләре эшләп килә. Алар анда зырларга да, уен коралларында уйнарга да өйрәнәләр. Җитәкчеләре Хадиева Гөлгенә Наил кызының тырышлыгы нәтиҗәсендә район, республика күләм конкурсларында алдынгы урыннарны яулыйлар. Мин дәресләремдә балаларны татар халык җырлары, уен кораллары, композиторлар, язучылар иҗаты белән таныштырам. Бик күп конкурсларда катнашып киләбез. Мондый эшләр укучыны тагы да дәртләндерә, кызыксыну уята. Мин укыткан балалар балачакларын, мәктәптә укыган чакларын бары якты-яктан гына искә алсыннар өчен кулымнан килгәнең барысын да эшләргә тырышам, ди Гөлгенә Наил кызы. Ose
Башка авылларны әйтә алмыйм. Әмма безнең мәктәп егетләре һәм кызлары волейбол белән җинләнгән. Балаларны физик яктан тәрбияләү максатыннан Ибрагимов Рамир Зөфәр улы җитәкләгән волейбол түгәрәге нәтиҗәле эшләп килә. Спорт бәйрәмнәрендә, хәрәкәтле уеннарда һәм ярышларда бик теләп катнашалар. Без барыбыз да сәламәтлек үзебезнең кулда дигән дефиз белән яшибез. Спорт яратучы балаларга биредә бөтен кирәкле җиһазлар бар. Уку елының яртысы гына узды әле. Ә безнең укучылар районда ярышларында катнашып, призлы урыннарга лаек табылдылар инде. Дәресләрдән соң мәктәп проекты буенча мәктәптә бүген фәнни-техник иҗат юнәлеше буенча суда модельләштерү түгәрәгендә 15 бала шөгыльләнә. Балаларны техник юнәлешләргә тарту заман таләбе, ди түгәрәк җитәкчесе Мөбәрәков Рафил Илхамович. Иң элек бу гамәл үсмерләрне урамда йөрүдән тыя һәм иҗади мөмкинлекләрен үстерергә булыша. Техник белгечләре һөнәрләрне сайлауда зур ярдәм була ала. Түгәрәк 1-2 генә ел элек эшли башласа да, нәтиҗәләр күзгә күренерлек. Сиддиков Салаватның республика күләмендә 1-2 урыннары бар. Кем ул патриот? Нәрсә ул патриотизм? Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә бу төшенчәләргә мондый аңлатма бирелә. Патриот үзенең туган җирен, халкын, илен, ватанын сөюче, шулар өчен һәр төрле корбаннарга да әзер булган кеше. Патриотизм патриотларга хас булган күренеш, үз илеңә, халкыңа мәхәббәт. Киңрәк итеп әйткәндә, патриотизм ул илеңә, туган телеңә, халкыңа, табигатькә, милли традицияләргә, мәдәнияткә мәхәббәт ул. Мәктәбездә Ышкын балалар оешмасы эшләп килә. Һәр укучы яшь үзенчәлегенә карап билгеле бер оешмада торыр тиеш. Ел дәвамында һәр көнне игелек кыл дигән девиз астында педагог оештыручы Миләүшә Салиховна җитәкчелегендә максатчан эш алып барабыз. Оешмабызда кызыклы мавыктыргыч чаралар еш үткәрелә. Дәресләр араларында булган тәнәфестә мавыктыргыч уза. Әйдәманнар тарафыннан сәләт саба биюләре, татар халкының күңелле күмәк уеннары тематик бәйрәмгә багышланган уку елы дәвамында үткәрелгән сборлар активлыгыбызны арттыруга, белемнәребезне ныгытуга зур ярдәм итә. Хезмәт юнәлешендә дә файдалы эшләр башкарабыз. Өмәләрдә актив катнашып мәктәбебез территориясен чиста тотабыз. Авылыбыздагы чишмәләрне Бөек Ватан сугышында катнашканнар истәлегенә куелган обелиск тирәләрен һәрвакыт тәртипкә китерәбез. Уку елы дәвамында укучыларның барысы да кайнар ризык белән тәэмин ителде. Барлык укучылар өчен дә 2 тапкыр мәктәп ашханасында туклану оештырылды. Мәктәп бакчасында үстерелгән яшелчәләр ел дәвамында балаларга бушлай ашатыла. Тулайым алганда азыкны сыйфатыннан укучылар канагат. Авыл мәктәбен мәктәп яны тәҗрибә участогыннан башка күз алдына да китерүе кыен. Бакча безне хезмәт сөяргә, эш белән чыныгып үсәргә өйрәтә. Эше барның ашы бар дилә халык мәкалендә. 65 сутылы участогыбыздан нәтиҗәле файдаланырга тырышабыз. Мәктәп коллективы һәм укучылар тырышлыгы белән яшелчәләр, җиләк-җимеш үстерәбез. Тирә-юнебезне төрле чәчәкләр белән бизибез. Быел мулдан кара миләш, алма, кызыл һәм кара карлыгыннан кайнатма әзерләдек. Кәбестә һәм помидор ишеле булды. Аны тузап төрле саатлар ясап куйдык. Ел буена эшләүче теплица авылда гына түгел, бөтен районда аерым урын алып тора. Орлыклар январьда ук чәчелеп, мартта яңа җитешкән кыяр ашый башлыйбыз. Атканы район халкына да тәкъдим ителә. Саба районында бардыр бер авыл Мишән диләр. Авылның бер почмагында шәп мәктәп тә бар диләр. Ул мәктәпне һич онытмам. Гаҗәеп дәресләрен, ашханасын, бәйрәмнәрен һәм дә тәнәфесләрен. Зурмы дисәң зур түгелдер. Бу мәктәп бик кечкенә, әмма белем чыганагы кечкенә түгелдер һич кенә. Монда һәр ел сайын белем ала, бик сәләтле балалар белемнәрен арттырып, алга үрләп баралар. Һәр мәктәп тормышта һәм җәмгыятьтә үз урынын тапкан шәхесләре белән горурлана. Ә без мәктәбебез белән горурланабыз. Шушы мәктәптә тирән белемле, зыялы укытучылардан белем алуыбыз белән без шиксез бәхетле. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Сезнең белән хөрмәтле телевизор караучылар. Хушыгыз, дуслар.